Әміне сіз, сіз тылсымға, мұғжизаға ышанасызмы? Ышанабыз. Яңа елда башкача мөмкин мисың, Ирмир? Иң әкияти, иң матур, иң мұғжизалы бәйрәм бит ул яңа ел. Яңа елда бала-чага гына түгел, олылар да, барыбыз да мұғжиза көтәбез. Шулай бит, кадерле туганнар. Yanarda yakınımızda olsa, jırlap gideceği kızları. Zemrimizde kökte yoldur, yansa o kadar da şirle kızları. Yanarda yakınımızda olsa, jırlap gideceği kızları. Zemrimizde kökte yoldur, yansa o kadar da şirle kızları. Нур театры һәр вакыт ниндирә булса мөгъҗиза әзерли һәм ул шуның белән дә үзенчәлекле. Мин инде барлык тамашачыларны бирегә чакырыр идем, чөнки үзенчәлекле елда, аңа бирсәк, алдагы елда инде яхшы булыр дип өмет итәм. Шушы безнең Нур театры һәр вакыт нинди дә булса өметләр бүләк итә һәм шушы өметләр артыннан нәкъ шушы Нур театрына килергә тәкъдим итәм дуслар. Нур татар театрын мин бик яратам. Монда бик еш музыкаль спектакльләр, комедияләр карарга яратам. Ә менә бүген инде без чын-чынында мөгъҗизәгә, шундай яңа ел кәефенә чумдык. Хәзер армияга хезмәт итеп килеп, торган театр конкурсына килдем. Шул матур яңа ел концерты. Шул инде. Матур театр, минем яраткан урын. Һәр айында почти йөреп йөрим. Хәзер армиядан килеш торган монда килдем. Якынлашып килгән яңа ел бәйрәмнәре алдыннан шундый зур концертлар каравы шул хәтле күңелле матур. Яңа ел турында тагын да уйлап, тагын да күңеллерәк итеп каршы алырга аласы килә. Тагын да туганнарны менә искә төшереп, авылларга кайтасы килә. Шундый матур концерт әзерләгәннәр бик күңелле чынлап та, бик матур, бик күңелле. Kırmış yollarımız şu işte, ayrıldı türlü yanlarına, eşulayla ilkendir bizde, alıştırmam onu yatlarına, eşulayla ilkendir bizde, alıştırmam onu yatlarına. Концерт бик ушады. Артистлар матур итеп җырлыйлар, бийләр. Барысы да отлично. Әлбәттә, яңа ел кайфы бирә, яңа ел матур итеп эшләнгән. Инде художниклар да, режиссер да бик күп салынган, артистларны әйтеп тә торасы килми инде. Шушы матур шара, матур эшләнгән шушындый тамаша дәвам итсен иде. Киләчәктә барыгызга да зур-зур уңышлар теләп калам.